Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Бүген сезнең игътибарга уйнагыз гармуннар тапшыруының Баулы районы гармунчылары белән дәвамын карарга тәкъдим итәбез. Разил, хәерле көн. Мин сезне беләм инде, сез шин гармунчы, сез баянчы. Менә хәзер Баулыда сез бит инде тальян моннары, балалар тальянда уйный торган балаларны, ансамбльне җитәклисез. Сез үзегез кайсы яктан? Мин үзем төп Хансуарнеке, Хансуар дигән авыл, Баулы районында инде. Әлеге вакытта торам Кызылъяр авылында. Һәм инде менә үтеп барабыз. Бу инде безнең Кызылъяр авылыннан чыккан Фәнис абый Яруллин. Һәм инде Нурсил апа. Аны бик яратып укыйлар, бөтен дөнья белән. Разил, сез үзегез нәрсәне бетердегез, кая укыдыгыз? Мин инде үзем мәктәптән соң Лениногорский музыкальный художественный педагогический колледжны бетердем укып. Шул музыка укытучысы. Һәм монда килеп инде сез менә шул балалар ансамблен җитәкләй башладыгыз. Монда мин эшли башладым әле менә ярты елда булмады, февральдән башлап кына. Һәм инде менә оештырып җибәрдек Тальян моңнары дигән ансамбльне. Ничек сезгә менә педагог булу, ул менә именно балалар белән эшләү җиңелме ул? Ну, төрле чагы була инде. Булай нәтиҗәсен карау рәхәт. Без инде училищеда укыганда практика үттек, садикта, мәктәптә, шуңа күрә инде җиңелрәк эшләү. Менә мин беләм, сезнең глава бит инде, Бауланың главасы. Сезне бик поддерживать итә. Менә 6 яңа тальяннарны бүләк иткәннәр сезгә. Һәм сезнең балалар һәр яңа тальяннарда уйныйлар. Аллага шөкер, берсендә дә иске тальян юк, һәр берсендә яңа тальян. Поддержка зур инде. Аллага шөкер. То есть менә Баулыда Аллага шөкер дәвамчылар, менә безнең дәвамчылар, тальянчылар, гармунчылар үсәләр. Менә әйбәт кенә җыелып киләләр. Алга таба шуны тагынданрак үстерергә. Менә ышанычлы балалар бармы соң, менә бәләкәчләр? Әлбәттә бар, өметле. Менә бүген генә бер бала янына барып килдем, танышып, тальянны күрсәтеп, өйрәтеп, нәтиҗә күренер кебек. Планнар инде тагында күбрәк бала җыярга, шулай ук курайчылар ансамбле ясарга. Шундый.
Ул гармун моңана үземне белгәннән бирле гашык кеше дип әйтергә кирәк. Чөнки минем әтием дә баянда уйнады. Минем ул да баянда уйнады. Элегрәк инде үзе шулай ук тальяннарда, гармуннарда уйнаган булган. Әмма ләкин миңа 7 яшьләр тулып килгәндә ул өр-яңы баян алган иде. Шул миңа өйрәнсен дип, кызыксын дип алган булгандыр инде бәлки. Шулайдыр, әйе. Әйе, шуннан кызыксыну уянып китте инде минем, бәлки генә шуны тотып, күңелдә калган ниндидер көйләрне чыгарга тырышып, шулай итеп, бәлки генә уйный башладым инде мин. Инде 3нче классларны бетергәндә, 10 яшьләр булганда, ул баянда мәктәптә узын тәнәфесләр була иде бит инде, шул узын тәнәфесләрдә биюләр оештыру дигән әйбер бар. Кызларны бейтәдерик, әйеме? Кызларны бейетә идек. Бейетә идем инде яшеннән да. Менә шулай итеп башланып китте инде шул балачак елларыннан, чыннан да инде авыл өстендә ниндидер моңнар ишетелгәндән иткәндә гармун моңнары ул аеруча күңелгә ятышлы әйберләр иде бит инде ул заманда. Шулай. Безнең чор өчен әйтик. Инде шуннан соң үзем дә әкрен генә бәләкәй генә уйный башлагач, тагы да үземнең кызыксынуым артты. Инде телевизорлардан нидән концертлар барганда баянчыларның уйнаганнарына һәрвакытта да игътибар итеп, инде моңлы җырлар, шуларны ничек уйныйлар икәнне тыңлап, шул җырларны чыгарга тырышып, менә шулай итеп бәләкәй генә теге кызыксынудан башланып киткән әйбер инде бу. Һөнәрегез буенча сез кем булып эшлисез? Һөнәрем буенча инде мин үзем 85 елда Совет армия сафларына чакырылганнан соң ил сакчылары Кытай гранат шигендә хезмәт итәргә туры килде миңа 2 ел. Менә шул армия сафларыннан кайтканнан соң минем әни инде гомер буена мәктәптә тәрбияче булып эшләгән кеше буларак, мине ниндидер бер кулыңда икмәк булсын дип киңәш итте Алабуга дәүләт педагогия институтына барып кергә. Физика, математика факультетына укырга кирдем, анда 5 ел укып чыктым. Педагогия институтын тәмамлаганнан соң бер 4 еллар тирәсе авыл мәктәбендә физика, математика фәннәре укыттым. Һәм инде 30 елга якын мин менә нефтче булып эшлим. Ничә булып эшлисез? Гармун һәрвакыт кулдашлай бит. Гармун һәрвакыт гармуннан башка булмый. Гармун инде ул минем ничек әйтергә, беренчедән күңел дәвасы булса, икенчедән инде гомер юлдашым дияргә кирәк. Әйе. Чөнки кичкенәдән үзем белгәннән бирле шушы гармун моңнарына гашык булганга күрә шуны кулга алып, утырып, җырлап җибәрү, уйнап җибәрү, яисә бер җырчыга әз генә баян тартып уйнап китү гаять тә күңелгә хуш килеп тора. Афәрин, хөрмәтле тамашачылар, минем янәшемдә Рөстәм Шакирҗанов. Рөстәм абый, ничек хәлләрегез? Алда гел,
яшар кебек чувствуем. Рустам абай, менә сез уйнаганда менә күңелемдә әллә ничек теге рәхәт булып китә. Менә тальян тавышы ул менә безнең кондамысын ул. Ну, инструментлар арасында тальянның моңа аның үзенчә бер ныграк күңел хис итә. Нәрсәдер или борынгы заманда безнең ата-бабалар или хәзерге вакытта тоже инде менә кулланганнарын ишетәбез. Күңеленә ничектер ныграк югалта, шунысы бар, баңмыйм. Уянда да уйныйсың, гармунда да уйныйсың, ну тальян үзенә тарта, конечно. А сез менә гомер буе кем булып эшләдегез? Гомер буе мин Крайне Севердә эшләдем. Севердә 28 ел эшләдем. 92 елдан бирле шушы Баулар районында эшләйм үзем. 25 ел почти була. Сезнең коллекциядә ничә гармун бар? 2 баян, 3 тальян, 1 хрумка, аннары 1 шул саралсыз гармошка инде. 5-6. А менә сезнең гаиләдә берәр кем тартыламы шул гармонга? Юк, менә без 3 брат, ишебезнең браты арасында бер миңне. Шулаймы? Шулай. А ничек килгән ул сезнең кулга? Менә бу гармон белән дуслык ничек башланды? Бәләкәй чакта уже олы абзыйлар уйный торганнары, нидә урамда гел утырып, кич утырып, шундай мотор итеп уйнап утыралар. Именно шул абзыйларында шыпырткана караңгы почмакта гына алар кич белән уйный торганнары. Караңгы почмакта тыңлап торайым, гел шулай гашык булайым гармон тавышына. Анарсын читтәре булса, тагын читкә тагын булар туктаса, тагын тегендә уйнасалар, дальше шунда. И мине әти изли торган булган. Таба алмагач инде шулай таба торган булгач, яңадан инде уже эзләп тормаган каян гармон тавышы бар, оңай шундадыр дип, сразу шуннан барып мен тотып алып кайта торган булган. Анары школга кергәч, 2нче класста укый башлагачтан, миңа каяндыр бер искене бер тальян гармоны табып бирде, ул кызыл төстә ул. Шуңа тартып биргән торгачтан 3нче класста уже ата-аналар җыелышында и туган телне уйнаталар, мен утырайым уртада, арта хору торайым дип балалар шулай. Аннары нидә 6-7 классларда мәктәптә укыганда хрумка өйрәндем. Хрумкада уже 4 ел буена озын тәнәфестә үзебезнең ниләргә, укучыларга тәнәфестә инде бию көйләр, танцлар уйнап үткәрдем инде. А менә хәзерге вакытта, менә сабан туйларда, мәҗлесләрдә гармон тавышын ишетеп буламы? Була. Уйныйбыз, уйнаштырабыз, шулай катнашабыз, төрле җирдә йөрибез. Шулай. Гармон дигән нәрсә ул менә гомер буена үзеңә бер юлдаш дисәң инде, шулай да була. Күңелне дә җыата, аның белән сөйләшкән кебек тә буласың. Бик шундый уйларча туганнарыңны, бөтен якыннарың искә төшерәсең дә, моңаеп каласың, моңа шул гармонны тартып җибәрәсең дә, барсын да урынына утыртып куя инде ул. Бөтен туганнарыңа да искә аласың шунда, бөтенесе бергә. Короче, ул тормыш иптәш инде. Бер икенче, шулай бит инде. Кем кешеләр әйтә бит инде, менә машина диләрендә. Ну, машина безгә машина түгел, музыкаль инструмент безгә инде иптәш. Күңелне дә юата, җырлата да, кайберләр әйтә, җырлата да дип әйтәләр. Җырлата да җырлата. Җырлата диләр. Гармонга кызыксынуым инде әни белән бер туган абзый бар, Рашид исемле. Шул хәтле оста гармончы инде ул. Мин аңа кызыгадыр, саклана идем. И аның кебек уйнарга тырышсам да, мин аны әле дә булдыра алмыйм инде. Һәрхәлдә гармон алдыңда өйрәндең генә түгел, хәтсез вакытлар үтеп китте. Шунда шаңгыртата беренче көйләр чыгып инде, бер 14-15 яшьләрдә азрак көйләрне таный, уйный башладым инде. Мин үскән урам, Әтәнбей урамы дип аталадыр инде. Үзләре
қыңғырау тұтып берілер, көз алдына кетірген гармон, қыңғырау, шондай көңілі шығадыр енді. Военкоматта қыңғырау, гармон тауышы қаян келедісен, кімнер келедісен, ол енді сырғаплар болар. Гармонны да әр уақыт тұтарға керек, қышқынларында тұрам. Анда Алланы ішіміз дәп болмай бетінде бір сағат ярым көңіл үшін рахатланып ойнап отырамын. Ол өзіне көре бір күні бойына жетерлік заряд бетінде. Бүгінге шулар иде. Һәр барчагызга матур көн теләп, саубуллашабыз.